Assalamu алейкум дуслар. Бу роликта без Сингапурга юл туттык. Мин сезгә аның иң истәлекле урыннарының берсен күрсәтергә телим. Сингапурның үзегендә Gardens by the Bay атаклы бакчаларында урнашкан җирдәге гаҗәеп урынга хуш килдегез. Друзья, мы находимся в облачном лесу Cloud Forest. Болытлы урман ул теплица гына түгел. Ул пыяла гүмбәз эчендә тургызылган тулы бер дөнья. Бердәшен тропик атмосферасы хөкем сүрә. Аны гадәттә диңгез өсте тигезлегеннән 2000 метрдан артык биеклектә генә очратырга мөмкин. Лифт белән тау башына менегез һәм куе яшеллекләр, сирәк очрый торган үсемлекләр һәм туманлы болытлар арасыннан җәяүлеләр күпере аша узыгыз. Теплица эчендә сезне үсемлекләр гына түгел, өзгеле мәйдан, экология музее, табигать һәм климат турында танып белү инсталляцияләре дә көтә. Мөгаен, монда төп истәлекле урын булып 35 метрлы шарлавык тора. Ул түбә астында булган дөньядагы иң биек шарлавык. Ул тирә-юньне салкынча туман белән каплый. Нәкъ менә шуның өчен болытлы урман исемен алганда инде. Cloud Forest. Бу илһамландыра, гаҗәпләндерә һәм озакка истә кала торган урын. Сингапурга җыенсагыз, сүз уңайыннан бәйсез дәүләтләр берлеге гражданнары бу илдә транзит кагыйдәләрен үтәп, визасыз 96 сәгатькә кадәр тора ала. Шулай итеп, әгәр Сингапурга җыенасыз икән, Cloud Forest-ны үзегезнең Must See исемлегенә кертергә онытмагыз. Хәерле юллар сезгә. Ассаламу алейкум, дуслар.